Сәлем дусларым, Аллах Тәгаләнең кодрәте киң. Шагыйрә Лилия Салахетдинова узган ел хаҗга баргач, үзенең иң изге теләген тели. Аның үзенең насыйп ярын табып, кияүгә чыгасы килә. Һәм Аллаһка шөкер, әлеге теләк кабул була. Узган атнада гына Лилия белән Ришатның никахлары гөрләп үтте. Бүген инде без алар гаиләсендә конакта булачакбыз. Лилия, сезнең әле яңа гына никахыгыз булды. Менә шул хакта сөйләгез. Егән 1 октябрь көнне безнең никахыбыз булды Ришат белән. Белүемчә, сезнең бу иң зур хыялыгыз булган кияүгә чыгу, шулай бит? Чынлап та, берничә хыял бар иде. Теге чын хыял дип әйтә торган, чөнки бар бит инде максатлар, кияүгә чыгуны максат итеп куеп булмый, ничектер аны Аллаһ Тәгалә генә бирә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән теге сорап, хаҗга баргачтың кахватула янында. Шундый хаҗга бару үзе бер чынга ашкан хыял иде. Чөнки мин күз алдыма да китә алмадым, арбадан килеш барып кайта алырмын дип. Беренчедән коляскада, икенчедән bir anda бик эссе, үземнең авырларым белән бәлки килеп чыкмас дип уйлаган идем. Ләкин Аллаһка шөкер, Аллаһка тапшырып мин анда бардым. Һәм тагын бер зур хыялыма адым ясадым дип әйтә алам инде. Теләк теләдем. Шушы икенче ягым белән Аллаһ Тәгаләнең чыгыштырган безне. Мин Аллаһ Тәгаләнең сыгыдан минем ялмый торган, минем өчен теге утка суга кеше булса иде. Минем ялмый торган үзе сүз катса иде дип. Һәм шул кеше менә бу елның февраль аенда Милма чыгады. Лилия, сез нәкъ менә Ришат турында сорадыгызмы, әллә инде менә шундый кеше булсын дип сорадыгызмы? Юк, мин Ришатны белмидем. Ришат белән танышу ничек булды? Ниндирәк егет ул Ришат? Мин әле менә янбар азагындагына, азагындагына мин аны күрә башладым, ул безгә волонтер булып килеп йөри башлады. Волонтер нәрсә дигән сүз ул? Ярдәм итә менә күрмәүчеләргә, ишетмәүчеләргә, каядыр мәсәлән экскурсиягә барабыз, һәм аларны җитәкләп йөри булыша, аңлата, күрсәтә. Димәк, ул да ярдәмләштә. Ярдәмләштә, ярдәм фондында эшли ул хәзер. Волонтер булып килеп йөрде, мен әлбәттә алдан бик игътибар итмәдем, йөри инде. Ул үзе генә түгел инде, алар егетләр күпләр иде. Теге аннары без бит инде Мөселман хатын-кызлары егетләргә теге карап, алай нәрсәдер уйларга да тиеш түгелсең. Шулай ышаса да, нитсә дә, ләкин мин бер нәрсә дә юк иде. Без Ришат белән вакытта берни дә юк иде, минем тарафтан. Ул менә 16 февраль көнне минем яныма килде һәм ләсен белән танышырга буламы дип шулай. Ришат, Лилияны беренче күргән мизгел. Ничек исегездә калды? Она пробивная была, оптимистка была. Вот. Бу качестволар миңа ошады аның. Асыңа инде ул миңа үзенең кызы булырга тәкъдим итте. Аралашудан узырга бераз. Шулай без концертларга, театрларга йөри башладык азрак. Проектларда егет шулай ял иттек. Шулай аннан соң Рамазан айын менә ул бу елны ураза тотып, шундый Рамазан айы минем белән үткәрде. Мәчеттә теге сәхәрләр ашкач кына янә кайтып китә иде. Яңадан килә иде кишеннән. Шулай күрмәүчеләргә булышып йөри иде. Шулай аралаштык. Шул Рамазан айы безнең араларны әлбәттә җылытты. Чөнки мин күрдем ул инде кеше. Ул тырыш, эшчән, түзем, бик сабыр егет иде. Һәм әлбәттә иң беренче теге яратам дигән сүзләр юк инде. Хөрмәт уянды иң беренче. Кешегә карата хөрмәт, аның шы адымнарына карата хөрмәт. Чөнки мәхәббәт ул киләдер инде яши. Менә безнең хәзерге вакытта мин әйтә алам, мин яратам. Яратам һәм ул минем өчен бик кадерле кеше. Күңелегездә нинди хисләр бар Лилиягә карата? Не сказал бы, что сразу влюбился в нее. Просто влюбленность была, симпатия какая-то. Вот. Как повстречались мы 2-3 месяца. Все шло. И потом уже мы друг другу сказали, давай проверим отношения. И я начал влюбляться все больше и больше в нее. Минем Австрия, шулай танышкана йөргәндә паркта, миңа шулай Лилия бәлки никах вакытка вакыт җитәдер инде дип шулай үзенең ниләрен белдерде, уйларын.
айтам ашыкмыйк әле бу Рамазанга кадәр иде. Кем ашыкмыйк әле. Танышыйк яхшылап барак. Шуннан соң мен үзем бераз анардан алдарак булгач 2 яшькә. Мен айтам ашыкмыйк. Шулай аралаштык та инде. Рамазан биткәннән соң әтияниләр инде теге 2 ай арасында укытмыйсыз мәлләр итте карадылар никахны. Аннан соң инде без табырас төзегә булдык. Шулай кабан гаетләрен барсында үткәргәч кенә теге юлаларга мин ышанмыйм исламда булгач, ләкин әтияниләрне тыңламыйча булмый. Әгәр мәйтәм язган икән, демәк була. Язмаган икән, ул барыбер булмый. Әтиянегез каршы килмәдеме? Юк, каршы келмеді. Ришатның әтиянесе ничек кабул итте? Яхшы кабул иттеләр, Аллага шөкер. Әлбәттә, иң беренче теге күрен төшкәчтән алар да куркып калды. Мин дә инде теге азрак мен теге ничек әйтим, ышыйммы дигән сорауым мен юк инде ул миндә. Ләкин теге килешерләр микән? Ришатның мине сайлавы белән дип. Шунда уйлар күп булды. Ләкин Аллага шөкер, әти дә, Илис апа да бик әйбәт кенә кабул иттеләр. Һәм без шулай якынайдык, Аллага шөкер. Лилия, әйтәләр бит әле, менә һәрбер гаиләдә тавыш чыга диләр. Сезнең гаиләдә дә тавыш чыгамы? Бәхәсләшеп, үпкәләшеп өлгердегез әле. Әлбәттә. Үпкәләш битем инде. Иң кызыгы да шул да әле теге тавыш чыкмый калмый инде ул. Без бит әле бер-беребезгә танышабыз гына. Без бер-беребезнең теге гадәтләрен дә белеп бетермибез. Һәм нәрсә ашавын да безгә җайлашып та бетә белмибез әле барыбер. Һәм тавыш чыкканда минемчә иң мөһиме идән чыгып китмәскә. Мен гышатка да аны беренче никах көнне узгачып әйттем. Мәдәм үпкәләшәбез икән, идән чыгып китмәбез, сиңа кулдан бара алмыйм. Шуны онытмадык кайчанда. Ришат үзе ниндирәк кеше? Сабыр, тыныч. Мин аңа ышана алам. Минем анардан берни истәкләрем юк. Һәм ничек дип әйтим, мин һәрчак аңа таяна алам. Ришат белән аралашканда да мен әйттем, мәгәр Ришат хисләрен чын булса гына, безнең мөнәсәбәтләр чынлап та җитди булса гына, аралашуны дәвам итик, әйсә ике якка таралыйк. Чөнки минем өчен бу бик мөһим иде. Ул әйтте, Лия, мин моның өчен йөрмәдем синең янда, ничә айлап. Мин китәр өчен килмәдем. Мин китәр өчен килмәдем диде һәм миңа инде әлбәттә бу сүзләр генә кебек, ләкин шул вакытта минем өчен бу бик мөһим иде. Һәм мин аңа ышандым. Сез авый дигез шундый сорауны, сез аңа өйләнергә курыкмадыгызмы? Юк. Барыбер җиңел генә булмаячак бит. Курыкмадым. Гадәти генә кыз түгел. Курыкмадым. Я сам по жизни такой человек, ничего не боюсь, как говорится. Вот. И я не испугался взять в жены такую девушку. Лилия, Ришатның мәхәббәт аңлатуы булдымы һәм ничегрәк булды? Ниндирәк сүзләр белән? Ришатның мәхәббәт аңлатуы ул минем өчен бик күп адымнарга барды. Күрәсең, Ходай Тәгалә Ришатның күңеленә мәхәббәт биргән. Аның менә адымнарыннан мин аны беләм. Ул намазда түгел иде әле. Ярдәмдә эшли башлаганда. Намазда түгел иде. Уразалык тотмый иде әле. Менә минем белән аралашканнан соң мин аңа шундый ниләр куйдым, шартлар. Матурым әйтәм, сиңа кирәк татарча өйрәнергә беренчедән. Азрак булса да, чөнки мин әтияне авыл кешеләре, һәм аларга үчә сөйләүдән бернинди дә мәгънә юк. Алар аны кабул итмәсләр иде. Шуннан соң икенчедән әйтәм, намазга басып китә. Әлбәттә, ул татарча белән бик тиз генә ризалашты, әмма намаз белән аларга булды, чөнки аны теге кыска вакыт эчендә бит инде. Ул күбрәк сузган саен никахта озынрак вакытка китә. Шуңа күрә бик тырышты, һәм Аллага шөкер намазга басты. Тырышып укый, Аллага шөкер калдырмаска тырышабыз инде. Теге ничек дип әйтим, менә бу адымнары минем өчен аның ниндидер сүзләреннән мөһимрәк. Ул аз сөйли, анардан күбәеп тартып алып булмый. Аның адымнары минем өчен күп сөйли. Менә и шартларында да бит инде без гаилә булып яшибез, һәм мин күбәйберне булдыра алмыйм. Мен аны алдан әйтеп килә идем. Мин моны булдыра алмыйм дигәне. Сиңа шундый хатын нәрсәгә дип әйткән бар иде. Ләкин ул әйтте, мин нәрсә өчен? Мин аяк кулым юкмы? Булыша алмыйм әле. Син мине өйрәтеп тор диде. Лилия, менә сез әйттегез бит әле, мин тормышта бик күп әйберләрне эшли белмим дисез. Нәрсәләрне эшли аласыз? Уңай якларын сөйләп китегез әле. Хәзердә инде шәһәр җирендә барыбер уңайлыклар күбрәк. Һәм мәсәлән, кер юу инде хәзер машина юа. Киптиреп тә бирә, элеп кенә куясы кала, элүендә үзе менән. Шулай ук мин тырышам барсын да үзем эшләргә.
Ришат менің ассистент. Ришат менің ассистент, чөнки біз аш пішерге алынсақ та, тегені алабысы, мындысын аласы деп, теге мен туғап, нетіп, әкшеп жистап тұрып тұрам, ол енді теге барсында бұлышып тұра, барсында. Үз ғұмырыңызда бик көп лүгатсіз сұраулар ишеткәнсездер. Иң авыр сұраулар кайсылары булды? Дәккәнне генә әле укыдык Ришат белән. Ришат әлбәттә алып кабул итә инде аны. Язганнар инде нәрсәгә инде аңа ул хатын. Ул аның даны өчен генә, фатиры өчен генә, юк фатиры өчен. Фатиры өчен генә, мирасы өчен генә өйләнгән дип. Әйтәм, кайдан икән миндә мирас шкаласка микән дип. Шундый теге фикерләр туа инде. Халык тикле бар. Әлбәттә күпчелеге бик әйбәт кешеләр. Ләкин бар шундый аңла, үзе белмәстән, белмичә генә недәге фикерләрне чыгара. Син аны шалтыратсыга, бел, минем телефон, мен теге элемтәдә. Лилия, әле анда мин укыдым, бала турында да бик күп сорыйлар сездән. Бала теләп, бала үз булыр, тегеләй булай. Аллаһ Тәгалә бирсә, бәлки булыр. Ләкин теге бала телим дип мин әйтә алмыйм, чөнки мин инде үзем дә Ришат өчен бик зур авырлык дип әйтеп була, чөнки минем белән бик күп сабырлык кирәк. Һәм балалар теләп, бәлки ул теге гадәти гаиләләргә ул бик матур теләк инде. Күстемәсен. Бәхетле яшәсеннәр балалар белән. Ләкин безгә теләү аны бераз сәеррәк, чөнки алар белмиләр, таба аламмы мин әни була аламмы. Алдан менә беләгә кирәктер дип аңлыйм инде мин аны уйлыйм. Чөнки кеше ярый мин теге үпкәләмим, нәтиҗәләр генә ясыйм. Бар шундый гарипләр, кемнәр таба алмый, һәм чынлап та рәнҗиләр алар. Иң авыркан җирләренә тигәштем. Ул бик авыр хәлендән. Уйлансыннар иде бераз, андый теләкләрне барыбер җиткергәнче. Әйтәсе килә. Лилия, шулай да мин укыдым, сез менә җавап биргәнсез. Бәлки әле киләчәктә бала алырбыз дип. Әйе, андый безнең уебыз бар. Ансы инде үзебезнең фатир булганнан соң Алла бирсә, барысы да яхшы гына барса. Чөнки без Ришат белән никах турында сөйләшә башлагачтым да, мин аңа аңлаттым барсында, үзем турында һәм сорадым, әйтәм, син менә риза була алыр идеңме? Шит баланы алырга. Ул уйлап та тормады иде. Менә ничек әйтим? Әлбәттә без сәламәт бала алырга хыялланабыз, чөнки алыр баланы мин тәрбияли алмам дип куркам. Бәлки булыр да, Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирә инде. Ләкин сәламәт бала алу турында хыялланам. Сезгә шулай сораулар биргән чагында нишләп менә бу хакта сорамыйлар икән дип нәрсәләр уйлыйсыз? Нәрсәләр турында сорауларын телисез? Менә бер кашында сораганнар юк сиңа. Менә авыр биреләме бу? Җиңүләр дип бәлки. Ничек син бу адымнарга бардың дип мен. Алар әйтәләр, эй, Ливия анда китап чыгарган. И Ливия тагын каядыр барган, хожга барган, Ливия хожга барган. Ничек ул анда барган? Нинди кукылар аша үткән, нинди китәләр аша үткән. Кем аңа чынлап та ярдәм иткән. Лилия, димәк сез үзегез дә биш вакыт намаз укыйсыз? Зәйе. Күптән миндә? Күптән 5 ел. Ярдәм ачылгачтым, телевизордан, ТНВдан ярдәмне күрсәттеләр. И мен теге күрмәүче кешеләрдән аккынлашып, чөнки мен әлбәттә аңламадым теге күрмәүченең ул вакытта әле никадәр дәрәҗәдә авыр икәнен. Шуннан соң көнләштем, чынлап та аккынлашып, инде мәйтәм, аларга үзәк ачканнар, рәхәтләнеп намаз өйрәнәләр. Шулай һәм ярты ел вакыт үтте микән, миңа шылтырата Илда хәзрәт Баязитов һәм чакыра мине укырга. Иң авыры бәлки булгандыр, иң беренче көн ярдәмдәге безнең бүлмәдә 12 кеше тора анда ярдәм үзәгендәге бүлмәләрдә һәм кич утка булмый бүлмәдә. Мин шигырь яздым. Мәтәм туктале. Нишләп утка бузмыйлар? Ярый чыктым нигә коридорга. Мәтәм утка бузыгыз әле, пожалуйста, мин буем җитмәде. Мәтәм, диделәр дә кирип кабыздылар. Нишләп мәтәм утка булмый? Күрмәүчеләргә нисәгә ут дип. Шундый теге хезмәткәрләр миңа сорап бирде. Шул вакытта гына мин аңладым теге нәрсә белән килеп чыгышканымны. Алар бәгеләләр, төртеләләр инде теге коляска белән җикәндә дә килеп төртелгәннәге бар инде. Шул вакытта уйлыйдым инде менә электрический коляска турында, чөнки электрический коляска белән тиз генә узып китеп була, йөреп
теге күрмәүчеләр белән бәрелешмисең инде. Шуннан соң мин моны әлбәттә эшли башлагач кына Илһам хәзрәткә җиткердем безнең ярдәм фонды җитәкчесенә һәм ул миңа шоколадканы табып алып кайтты. Алар миңа бүләк иттеләр аны. Һәм хәзер инде Аллаһка шөкер 2 елдан бeri минемдә йөрим, рәхәтләнеп Аллаһка шөкер. Бу бик зур җиңеллек. Лилия, гафу итегез, үзегезнең авыруыгыз турында да сөйләп алыгыз әле. Минем авыруым сөяк сынышан авыру иде. Һәм аны 14 яшькә кадәр дәваларга кирәк булган инде. Ләкин авыл шартларында теге 5 бала бит без гаиләдә. Балаларның күплеге белән теге хезмәт күп. Шуңа күрә дә ул аннан соң табибларның хатасы да бар. Безнең менә республика клиник хастаханәсендә әйткәннәр иде, әниләргә инде ДЦП авыру дип. ДЦП авыру бит инде дәваланмый. Но дәвалана инде ул ниндидер миктарда. Әниләр әлбәттә тырышкан ДЦПны дәваларга. Ләкин алар белмәгәннәр, сөяк сынышан авыру икән. Алар аптыраганнар нишләп сөяк сына. Әмма алар шул ДЦПның бер теге дип уйлаганнар инде. Сөяк сана тик торганнан. Әйе, менә шулай бәрелеп китәсең һәм сына иде. Күтәргәннәр сына. Теләсә кайсы җирдән. Теләсәң кайсы сөяк. Сөяк тә түгел инде, кимешәкләр булган инде алар. Татлар иде. Шулай әниләр бик аптырыйлар. Мин бала чагында 5 яшьтә генә мин утыра башладым. Мин гел ятып тора идем, чөнки артык хәрәкәт ярамый иде. Артык хәрәкәт менә ярамый. Һәм мин үзем торып тора алмыйдым, мин торып торырга тотынсам, минем сына башлый иде бөтен сөякләрем шытык-шытык. Һәм мине әллә утыртып куялар иде, ләкин озак утырып тора алмыйдым. Әгәр озак утырсаң, тагын теге авып кайга таба тагын сөяк сынырга мөмкин иде. Авыр мезгилләр бар иде, мин 2 ай тик кенә постельдә яткан чакларым да булды. Мәсәлән, аяк сынып, кул сынып анда. Һәм иң теге авырлыгы инде ул шул сөякләрнең аннан соң тигезләнмәве. Чөнки гипста куеп булмый иде, гипс куйсаң тагы сына. Гипс авырлыгы белән. Шул сәбәпле мине 8 яшькә хәтлегемне больницага апармадылар. Чөнки мин тугачтан әти-әниемә әйткәннәр, бу бала 5 яшьтә үләчәк дип. 5 яшькә кадәр дә үләчәк дип. Ул ишетмәячәк, сөйләшә алмаячак, башы да эшләмәячәк, нәрсәгә ул сезгә калдыгыз дигән фикер әйткән булганнар табиблар. Ләкин минем әти шундый теге менә иратларның сыйфаты дигәннән инде әти минем курыкмыйдыр әйтердән. Ул әнигә әйткән, юк инде, дүкне тыгызабыз 5-нчедә. Ничек була шулай була дип. Алып кайтып киткәннәр, һәм 8 яшькә кадәр гомумән больницага алып бармадылар мен. Хәзер сөякләргә сынмыйсыз? Юк, ул җитлеккәннән соң хатын-кыз булып җитлеккәннән соң минеке сынмый, ләкин бар төрле диагнозлар. То есть төрле кешендә төрле шәкелле чыга ул. Миндә үземдә сынмый. Минем дус кызым бар, аңа инде 38 яшь. 39 яшь, аның менә әле һаманда сына. Һаманда артык хәрәкәт ясарга ярамый. Төрле ниләр бар. Төрлеләр бар. Диагнозның төрле. Бу нәрсәдән килеп чыккан булып чыкты? Туганда нинди ялгышып җибәргәннәр. Но безнең менә без белгән буыннар, әниләр белгән буыннарда Җиде бабайга кадәр мондай геннар булмаган. Бәлки алданрак булгандыр, кем белә. Белеп булмый. Лилия, менә кайтабыз бүгенге тормышта. Бүгенге көндә ни хәлләрдә яшисез? Бу фатир үзегезнекеме? Юк, бу фатир үзебезнеке түгел, без моны снимать итеп торабыз. Һәм хәзерге вакытта халәтебез шулай эшлибез икебез дә, Аллаһка шөкер. Шулай да сезгә фатир бүләк итсәләр дә яхшы булыр иде. Без бик сөйгәнәр идек, ләкин хыялланырга куйган хыялдыр инде. Насыйп булсын, бәлки менә шу тапшыруны куйганнан соң кемдә булса тигән. Ярдәм кылында. Берәр яхшы күңелле кеше карар бит инде безне, Алла бирсә. Ул инде былай да бай булган кешегә ярдәм итүдән бернинди савап та юк. Ә менә сезнең кебек кешегә ярдәм итү чыннан да бик зур савап булыр иде. Кадерле байлар, бу сезнең өчен. Аллаһ Тәгалә күрер инде. Шул. Иншалла, бәлки булып та китер. Без бик өметләнәбез әлбәттә. Белүемчә, сез әле үзегез дә шигырьләр язасыз. Бик матур, бик ихлас шигырьләр сезнең. Безгә бүген укыйсызмы? Бу дөньяда барлыгың үзе бит инде шатлык. Бүгенгедәй гомер буе бул әле миңа гашык. Таләп итмәм алтын көмеш, кирәкми миңа артык. Син минеке, мин синеке, күңел гел токсын тартып. Бәхет бит ул берәүнең тормыш яшкәсе булыр. Аның күңеле кемдә сандугач булып куну. Булар барысы да Ришатка индәйме, Лилия? Булар киле, беләсезме, бу шигырьләр язылды, бу минем 2014-тә чыккан, 13-тә чыккан китабым. Ләкин Ришатка, беләсезме, ничек дип әйтим? Менә языла иде шигырьләр,
теге үміт белән, үміт кашандыр кемдер ишрак, кем беләндер шундый шын мөнәсәбәтләр туар дип. Шуңа күрә барысыдыр шатка дип әйтсәк тә була. Үміт бар иде әлбәттә, ләкин теге сәламәт булыр, бар ягында сәламәт булыр. Шундый егет теге бөтен тормышын миңа багышларга әзер булыр дип, әлбәттә уйламаган идем, чөнки өметләнсәм дә уйламаган. Ул шулай да Ходай Тәгалә биргән сезгә бүләктер, Лилия. Аллаһка шөкер. Лилия, демәк сезнең 3 китабыгыз бар, шулай бит? Иш китабым минем чыкты. 4-нчесе ярты юлда дигәндәй. Шулык финанс мөмкинлекләре мәтрәле инде ул. Лилия, иң мөһиме, сез бик юмор хисле, үз тормышыгызга да хәтта көлеп карый торган кеше. Менә шушы сыйфатларыгыз өчен сезне тагын да хөрмәт итәргә була. Сөйләгез әле, Лилия. Шунда ул үзеңнең аякларыңда күрә белергә кирәк. Чөнки иң беренче чиратта мин кунакка баргач әйтәм инде аны. Утыра диләр, кая утырасың диләр дә, мәйтәм кая утырсам да сыям, бит бәләкәй. Урынны күп алмый. Кәе урынны күп алмыйм мәйтәм. Күп ашамыйм. Шундый кызыкчаклар була инде. Шулай инде теге ничек дип әйтим, теге яктан канагат булырга тырышам. Үзеңдәге аяклан табакка кирәк. Барыбер дә. Әгәр үзеңне яратмыйсың икән беренче чиратта, син кешенең ярату көтүдән мәгънә юк. Лилия, миңа калса сез бик күпләргә үрнәк тә була аласыз. Шулай бит? Бик күпләр менә сезгә карап миңа калса рухи көч аладыр, яшәү көч аладыр. Иншалла шулай булсын иде, чөнки менә теге шигәр белән авырту кешеләр бар. Мин үземдә дәвалау үзәгендә эшләгәчтем мин моны хәзер бик еш күрәм, көн саен күрәм. Көн саен безгә дистәләгән кеше ярдәм сорап килә. Шуңа күрә мин уйлыйм, кеше үзенең менә бу сынауларын дөрес кабул итә белергә тиеш. Балаң авыртамы, үзең авыртасыңмы? Моны дөрес кабул итәргә тиеш һәм әле ярый булай гына дип тә сөенергә кирәк. Миңа калса сезгә әле тагын машина да кирәк. Һәм зур машина кирәк, Лилия. Шулай бит? Машина турында мин бу елны уйлаган идем. Менә мин аны юк, 17нче елның азагында уйладым мин аны. Хәтта менә шундый авырлык бар, коляска белән таксиларда йөрисә, автобусларда йөрисә, читенәрәк һәм безнең транспортыбыз булса, машинабыз булса бәләкәй генә. Безнең Сезгә бәлки машина ярамый, Лилия. Субханалла. Бер машина булса, колясканы йөртергә, мине йөртергә Ришатка тагында уңайлы булыр иде. Һәм без әлбәттә бик телибез инде бер машина булдырына. Лилия, сез бит әле менә бер карасаң үзегез ярдәмгә мохтаҗ кебек, икенче карасаң сез бит үзегез күрмәүчеләргә ярдәм итеп йөрисез. Никадәр саваплы эш эшләп йөрисез. Әйе, ярдәм үзәгендә безнең 10ннан артык проект, һәм берсе күрмәүчеләр генә түгел, бездә ишетмәүчеләр дә бар, бездә балалар да бар, даун балалар да, сыпыр балалар да бар. Әмма менә мин үзем эшкә кергәчтем, мин инде шулай алдан куркып кына эшләп йөрсәм дә, азактан теге кеше барып шымара бит инде. Мин дә хәзрәткә һәм Мәлкә ханыма тәкъдим ясадым. Мәйтәм, әйдәгез, минем кебек арбаларны да җыеп карыйк, тыспыларны, дауннарны һәм култык таяклар белән йөрүчеләрне. Бер-беребезгә булышык дигән проект ясадым мин. Үзем уйлап таптым, нәрсәләрендә булырга тиеш. Бу Мәликә апаның да хыялы иде. Безнең директорның уланнары миңа әйтте аны. Мин моның турында уйлаган идем ди. Бу проектны син җитәкләсәң, без аны ачабыз диде ул миңа. Әйдә, ачабыз диде. Әйтәм, әйдә. Шуннан мин бөтен нинди таныш белешем бар. Коляскадагылар, култык таягындагылар. Чөнки путевкалар сирәк бирелә, бирелми диярлек. Шуңа күрә алар гел өйдә утыралар. Мин үземнән чыгып та беләм. Менә мин 27 яшемә кадәр бер кая да барганым юк иде. Гел өйдә, мәктәпне бетергәч менә, гел өйдә телевизор, компьютер. Һәм шуңа күрә бу бик мөһим икәнен мин беләм. Һәм без шулай чакырдык 30 кеше. Хәзерге вакытта ул проектка 35 кеше чакыра алабыз без. 10 коляскада, 10 шулай төрле ниләрне инде. Балаларны, бала түгел инде 18 яшьтән узганнарны. Һәм без шулар өчен аерым проект ясадык. Бер-беребезгә булыш. Мин аның кураторы булып торам. Лилия, сез һәр вакытта да менә шулай шат күңелле тормышны яратасыз. Тагын нинди әйтәс килгән сүзләрегез бар? Ришатка карата үзегезнең мәхәббәтегезне аңлатыгыз әле. Ришатка карата Нәрсәләр әйтәсегез килә? Ришатны бик хөрмәт итәм һәм мин аңа бик рәхмәтлемен шушы адымы өчен. Ул мине шулай ничек бар шулай кабул итүе өчен, чөнки бик аз кеше генә шушындый хәлдәге кешене кабул итә. Бик аз кеше генә мондый адымга бара ала гомумән. Шуңа күрә мин аңа бик рәхмәтлемен, аның әтияненә рәхмәтлемен. Мине шулай кабул итүләренә, чөнки бу зур адам алар бит инде аңлый нәрсәгә без барабыз. Нәрсәләр булачак, алда барыбер
чамалыйбыз. Һәм алга таба да исән сау булсын, авырмасын бер нәрсә белән дә. Бер-беребезгә таянып, бер-беребезнең терәк булып, киңәшче булып, сырдашчы булып. Әйтәләр бит, икенче ягың, синең дустың да, ирең яисә хатының да булырга тиеш дип. Һәм әтиән инде күпмедер миктарда алмаштыра бит инде ул икенче параң. Һәм менә шулай яшәргә язсын. Дус тату, аңлаучан булып, бер-беребезне аңлап. Мен Лилияны бик яратам. Ул бәхетле булсын өчен мин бөтенсен эшләргә әзер. Алла берсә, безнең барысы да яхшы булыр. Нинди гүзәл бит бу тормыш. Яши белеп яшәсәң, бүтәннәрне гаепләми, һәр вакытта яшәрсәң. Нинди матур бит бу тормыш. Шын йөрәгеңнән сөйсәң, кешеләргә ихлас күңелдән барып бәхет теләсәң. Нинди рәхәт бит бу тормыш. Авырлыкларны җиңсәң, үз-үзеңне ышандырып, яшим әле мин дисәң. Әлбәттә, үзе болай да бай булган кешегә ярдәм итүдән бернинди сагып та юк. Ә инде менә Лилия белән Ришат кебек чын мәгънәсендә соклануга, хөрмәткә лаек булган кешеләргә ярдәм итү бик зур савап булыр иде. Мин сезнең мәрхәмәтле булуыгызга ышанам, дусларым. Исән-имин булыгыз.